Рәсәй хөкүмәте ил өчен кәрәкле товарларга пошлина һалуны туктату тәкъдиме менән Евразия комиссиясенә мөрәҗәгать итте. Был сара аерым азык-түлек, фармацевтика сәнәгате, төзелеш тармагы, электроника җитештерүдә тиешле товарлар менән тәэмин итүдә кулайлаштырырга тиеш. Вакытлыча яшәү урындарында эшләргә, гуманитар ярдәм таратырга, кешеләргә психологик яктан терәк таяныс булырга, балалар менән эшләргә мөмкин. Вакытлыча яшәү урындарында эшләү өчен башта dabro.rf сайтында теркәлергә, артабан төбәк штабы менән бәйләнешкә сыгырга кирәк. Донбасска гуманитар ярдәм туплауда катнашу өчен mывместе.rf сайтында теркәлү таләп ителә. Даруханалардагы препараттарның барыһы ла сит илләрдә җитештерелмәгән. Даруларның күп өлеше Рәсәйдә сыгарыла. Өфөләге Фармстандарт предприятиеһендә гына 119 төр препарат җитештерелә. Сит ил фарм компанияләре ла Рәсәйдә дарулар менән тәэмин итүдән баш тартмаган.